Тапшыруыбызның беренче сәламе Алиева авылына аша. Бүген үзенең 55 яшьлек матур юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Абдрахманов Абдрауф Исмаил улы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше Зөһрә, балалары Алиса һәм Әнвәр, кияве Рәшид, килене Римма, аныклары Расул, Радик һәм Айгөл котлылар. Ир атлар нинди булырга тиеш дигән халыкта гасырлардан килгән үрнәкләр бар. Ир-атлар батыр һәм булдыклы, авырлыкларга бирешми торган, үз гаиләсе өчен җанын да атырга хәзер булган кешеләр буларак тасвирланалар. Димәк, безнең дә газизыбыз шын ир-атлар арасыннан, дип башлаган әлеге котлау хатын яраткан тормыш иптәше Зөһрә апа. Мин балачактан ук үземнең булачак тормыш иптәшем нинди булырга тиеш икәнен белеп үстем. Абдрауфны үз гомер юлымда юкка гына очратмаганмындыр минемчә. Күкләрдә укылган никах, шөкер Аллага, җирләргә иңә. Газиз тормыш иптәшем, карлыгачым, бик яшьли ятимлек күреп үсә. Шуңа да инде ул бәләкәйдән үк эшкә өйрәнеп, барысын да үз алдына булдырырга тырышып үсә. Гаилә кыргач, ул бер минутка тик тормыйча, бер кашыктан башлап китеп дигәндәй, бүгенге көндә Аллага шөкер, зарланмаслык, күпләргә үрнәккә куярлык, сыкланырлык тормыш кырдык. Абдрауфымның бер ягы бар. Ул аз йокларга кирәк ди. Аннары картлардан калган матур әйтем бар. Ире уңганның хатыны уңган була диләр. Нужа арбасын без бергә тарттык. Тормышта көннәре ак төсле генә түгел иде. Авырлыкларны да күп күрдек. Сынаулар аша да җитәрлек уздык. Шөкер, бер-беребезне яратып, бер нинди киртәләргә абынып егылмыйча, ике татлы балабызны үстердек. Алмадай кызыбыз, картлыгыбыз көнендә терәгебез булыр дип үстергән улыбыз да бик рәхмәтле, рәхимле балалар булып җитештеләр. Безне бәхетле итеп, язмышыбыз күрке татлы аныкларыбызны да бүләк иттеләр. Алтыным, бүген җырларда җырланган бик матур гомер вакытлары килеп җитте. Балалар урнашкан, аныкалар әби-бабай дип чабып, янәшәдә бетерелеп йөри. Үз алдыбызда эшләрлек эшебез бар. Шул бәхет түгелме соң ул? Бүген сиңа 55. Ул 25-ле синең лаеклы билгеләрең. Шын гаилә башлыгы була белгәнең өчен 1000 рәхмәт сиңа, алтыным. Син ул минем ышанычлы ярым, терәгем һәм якын сердәшем. Өмет тулы якты киләчәгем, шатлыклардан тамган күз яшем. Озак яшә, сау сәламәт булып, мәхәббәтең белән җылытып, яшьлектәге кебек сөям сине, бар дөньямны, кайгым онытып. Кайгы хәсрәт мәңге юл тапмасын, безнең тату бердәм ояга. Пар канатлы булып, тигез яшик, бәхет, шатлык татып дөньяда. Авырлыклар инде артта калды. Җиңеп бардык һәрбер киртәне. Бәхет, шатлык һәм куаныч белән каршылыйк без һәрбер иртәне. Мәхәббәтне юлдаш итеп, бер кашыктан башлап китеп, корганбыз дөньябызны. Гаиләбез киңлекләреннән, бәхет биеклекләреннән, булганбыз улы кызлы. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан, ышанычлы кешем бар. Нинди генә хәлләрдә дә, миңа авыр мәлләрдә дә, таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар.
yengil tugel. Türlü yollar bilen kildik, topkanı yo'g'altmadik. Bulganın arttıra bardık, go'yla bolalar deb yandık. Tirishdik sınatmadik. Gürlep bargan işin bardan, işler işin küşün bardan. Min baxtli turmuşumdan, ışanışlı kişin bar. Min degene hallerden, min ağır mellerden. Dayanırlı kişim sin bar, ışanışlı kişin var. Dayanırlı kişim sin var, ışanışlı kişin var. Yanda qarşaq bulu sine tiyingim, terek bulsun singayingim. Dünya şatlıqqa to'lsin, var bulup qanatlarыбыз. Bu baxtli şaqlarыбыз, g'umrlik bo'lak ko'rsin. Gürlep bargan işin bardan, işler işin küşün bardan. Min baxtli turmuşumdan, ışanışlı kişin var. Min degene hallerden, min ağır mellerden. Dayanırlı kişim sin var, ışanışlı kişin var. Dayanırlı kişim sin var, ışanışlı kişin var. Minim şunday kişim var. Qadrli әткәйебез, яраткан бабакайыбыз. Син тормышыбызның тоткасы. Гомерем буе барыбызны да үз канатың астында алып яши белүче шин ир, әти дә була белдең. Шуңа да гаиләбездә абруең һәр вакыт зур. Син дип җан атабыз, яратабыз, санлыйбыз. Рәхмәт, мең рәхмәт барысы өчен дә. Синең хезмәт сөюең, тырышлыгың, үҗәтлегең белән тормышыбыз һәр вакыт җитеш. Киләчәгебез өметле, көннәребез бәйрәмгә тиң булды. Ходай исәнлегеңнән ташламасын. Алдагы көннәребездә дә барыбызның да кадер хөрмәтен тоеп, җиткергән тормышларыгызның рәхәтләрен күреп, балалар шатлыгында шулай матур итеп тормыш көтәргә язсын иде. Бүген синең юбилеең, якыннарың җыелган. Сине котлап, тәбрик итеп, мул өстәлләр куелган. 55 яшь, ул гомернең җимешкә бай уртасы. Якты таңнар көтсен алда, барасы да барасы. Шәшләргә кырау төшсә дә, тормыш алыга эндәшә. Әти, безнең оныкларның сөюен күреп яшә. Быйыкма гомер уза дип, без синең белән әле. Ак бәхеттә, мул тормышта яшә әниебез белән бергә. Хөрмәтле Абдрауф Исмаилович, матур теләкләргә ихлас күңелдән кушылабыз, бүләккә җырда юллыйбыз. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Күші
Кырау төшкән диеп үпкәләмәле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз